BBK КВН командасы. Алкыштар белән каршы алабыз, дуслар. Xeyirli kеш исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең алдыгызда Яршалыдан BBK КВН командасы. Киттек! Кем алай чыгыш ясый? О, кызлар! Командада юк икән. Ой, рәхмәт. Сез кем? Без Татар лигасының иң начар егетләре. Мин аларны беләм. Өченче малай кая? Менә мондай кепкалар сата. Сез нинди команда? BBK! О, DVD плеер. Юк, харышыннан да кызык. Ярар, дуслар, күп сүз футбольный КамАЗ сүз. Әйдәгез башлыйбыз. Тагын бер тапкыр исәнмесез? Белгәнегезчә, Тубан Кама экологиясе бик начар. Күз алдыгызга китерегез. Шәһәр көне бәйрәмендә. Каршы алыгыз, Салават Фатхетдинов! Бик сәер разборка. Йылан стиле! Ага. Ах, син хәйләкәр! Күз алдыгызга китерегез. Татарстанга железный человек очып килде. Аузыны яп! Алюминий! Малай кинәт кенә үсте. Малай беренче тапкыр әтисе белән эшеп карады. Шундый җылы әтей. Бүген Нияз ярый. Нияз, син һәр яңа елны шулай үткәрәсеңме? Әйе. Тәк, сез менә нәрсә эшлисез? Илҗия кычкырма инде. Син ни белән кешеләшәсең, ә? Ой, оқтырдың, малай, оқтырдың. Азакта нәрсә әйтәсе килә иде? BBK, яңалык ишеттегезме? Казан циркыннан сакаллы хатын-кыз качты. Юк, барсы сөйләп йөрмәгез әле. Сез меня не видели. Ярар, бер чыккач миниатюрада күрсәтик. Күз алдыгызга китерегез, фермада дояркалар. Кара. Барсик. Кадерле дуслар, чынлап әйткәндә, без алардан башка да әйбәт чыгыш ясый алабыз. Кычкырма, кышыма, хәзер ишетәләр бит. Сезнең алдыгызда BBK КВН командасы иде. Рәхмәт. Just turn it on.